Исәнмісіз, мұхтарам елетішлеріміз. Эфирда біздің уақыт тапшыруы студияда Альбина Шайхатсинова. Алдағы минуттарда. Собол мәктәп. Хәйрия ярминкәсі білен тәмамланған оқу йылы. Мәйданнар шақыра. Күңілләрін жилкендіріп, милли бәйрәмебіз Сабан туйы жетті. Июн һәм каникуллар халықара балаларны яклау көне белән башлана. Оқу йылы тәмамланып килә. Россия мәктәпләрендә соңгы қыңыраулар шаңлады. 4-нче шәрәкә йомгак ясалып, башлангыч һәм урта сыныфлар җәйге йолларга тарала. Ә менә чыгарылыш сыныф укучылары өчен җаваплы чор, имтиханнар башлана. Тапшыруыбызның иҗат төркеме соңгы қыңырау көнендә 97-нче мәктәпнең мөселман сыныфлары тантанасында булды. Ул үзенчәлекле уза. Шул турыда беренче сюжетта. Шығарылыш сыныплар үшін қабатланмас мезгілдер. Ижадағына 2696 егет қыз мәктәпнен бітінлейге қошлаша. Республика бойынша олар 6300. 27-ші майда енді бірдем дәулет имтиханнары башлана. Башқаланың 97-ші санлы мәктәбінің мүсілмән сыныплары да оқу йылы тамамлануыны бәйрәм итті. Тантаналы линейкадан соң бірді хәйрия ярминкәсі гүрләді. Балалар үз қуллары белән ясаған пішірген әйберләрін сатуға куйды. Олардан килгән акча балалар йортында тәрбияләнүчеләргә тапшырылачак. Бу ярминкәнең башы ата-аналардан килде. Ата-аналарның теләге белән, балаларның теләге белән барсы да эшләнелгән эш. Үзләре әти-әниләре белән берлектә ясалган, барсы да кулларыннан ясалган әйберләр. Сатып алынган, кибеттән алып килгән әйберләр юк. Барсы да төн буе бүген кайсы пешеренеп чыкты, килгәчтә сөйлиләр. Кайсылар инде куллары белән ясалган. Без аны апрель башында ук әйттел, иғлан ителгән иде, что ярмарка була диеп. Менә шуңа күрә балалар һәрберсе уже хәзерләнеп, ата-аналар белән берлектә килделәр бу бәйрәмгә. Зәйнәп алдындагы әйберләрнең барысы да сатылып бетәчәгенә өмет тота. Хәер, моңа шикләнергә дә кирәкми. Кызыктырырлык төрлелек ни генә юк. Бөтен гаиләләре белән тырышканнар. Менә монда матча алдылар. Бергә бәйләдек әби белән. Бунда носки бәләкәй балаларга. Менә бу прихваткалар, тукмаш. Һәм менә монда менә шундый Коръәнгә дәртәсең дә менә шулай торып. Тышлык инде бу. Тышлык, әй. Кулдан нидер ясауның малайлар кызлар өчен бер авырлык да юк, чөнки күздән лизерлар мәктәбе оештырып җибәреп, анда укучыларны атнага бер тапкыр кул эшләренә өйрәтәләр. Рауил тәм-томнарны әнисе белән пешергән, әбисе ярминкәдә ярдәм итәргә килгән. Объединяет всех. Радость менә балаларга бәйрәм бу. Былтырда шулай әзерләнгән, быел да менә әзерләндек. Быел бик күп әйберләр алып килдек. Хезмәт сөю, тырышлык, ярдәмчелек бер-берсенә бәйле гамәлләр диләр. Балаларның әти-әниләре дә, дине әһелләре дә. Пәйгамбәр хадисларында, күп хадисларында әйткәннәр бер-берсебезгә булышырга, бер-берс мөселман һәм мөселман булмаганча булышырга без тиеш. Без аннан савап алабыз, бик олы савап алабыз. Бөтен тормышыбыз безнең дин. Без аны торырга тиеш түгел. Әгәр дә әти-әни баланы хәйрия эшләрен үзләре эшләп балаларны тәрбия кылсалар, киләчәктә үскәчтен, олайгачтен, хәтта картайганчага хәтле алар шушы хәйрия эшләрен хәйер биреп, садака биреп, кешеләргә ярдәм итеп, эшләрен дәвам итәчәкләр, Алла бирсә иншалла. Кемгәдер анда картларга су алып килергә кирәк, кемгәдер утыннар җарырга кирәк. Хәзерге заманада инде газлар бөтен җирдә кергән, сулар өйләр йортларына кергән, анда эшләрдә күп шакта булышып та булмый инде. Ә менә шушы ярмаркада балалар акчаларын эшләгән шунда купманда 10 сумма, 100 сумма эшләгән акчаларын ятимнәр йортына дип әйтеп, менә шулай итеп бу эш безнең мәктәптә ният кылынган иде. Инде Аллаһ насип итсә, эшләп чыгып, үз куллары белән бу эшләр эшләгәннән соң ул кыйммәтле була инде алар өчен, кадерле була. Сатудан кергән акчаны шушында ук махсус тартмага сала баралар. 1 июньдә халык ара балаларны яклау көндә аны балалар йортына илтеп тапшырачаклар. Изге Рамазан аена да хәйерле гамәлләр белән керәбез диләр ярминкәне оештыручылар. Күңелләр җилкенә торган чаклар, сабан туйлар якынлаша. Элегелектән халкыбызның яратып, зур күтәренкелек белән үткәрелә торган олы бәйрәме. Татарстанда авыл һәм районнарда ул июньнең 1-нче шимбе якшәмбеләрендә гөрләячәк.
Удмуртия татарлары да милли бейрәмизгә әзерләнә. Хәер, бейрәм итә башладылар исәндә булан. Ижауның 107-нче балалар бакчасында узганы һәм улы Сабантуйга әзерлек турында алдагы сюжетыбызда. Йөрәкләр ашкына торган чаклар милли бейрәмебез Сабантуйлар якынлаша. Туганнар якташлар белән күрештерә торган бейрәм. Халкыбызның гына түгел инде ЮНЕСКОның тарихи мәдәни мирасы исемлегенә кертелгән бәйрәм. Буыннан буынга тапшырылганда югалмас. Ижауның татар төркемнәре булган балалар бакчаларында ул 2 дистә еллап уздырылып килә. Сабантуйлар эстафетасы алардан башлана да. Татарның милли бәйрәме белән башка милләт балалары да яхшы таныш. Алдан әзерләнә башлыйлар. Хәтта физкультура сәгатьләрендә йомырка, шиләк киентә белән йөгерү кебек ярышларны оештырып киләләр. Сабантуя еллы хезмәтебезгә йомгакта ул диләр тәрбиячеләр. Яшел чирәмле майдан алар өчен бу көнне сәхнә дә, спорт майдан чыгыда. Әтиәниләре тамаша кылып торганда балалар бигрәк тә тырышалар. Мәйдан кунаклары Суанасы Шүрәле Сабантуен быел Габдулла Тукайның 130 еллыгына багышладылар. Бәйгеләрдә катнашкан бер генә бала да бүләксез калмады. Ә аларны алу да быел Милли мәдәни автономия татар иҗтимагый үзәге шәхси эшмәкәр Равил Шарифуллин матди ярдәм күрсәткән. Көне дә матур туры килде. Ярышларда әтиәниләр, әби бабайлар да үзләрен сынап карады. Кирәк тә милли бәйрәмебез колач ала торган ай башлана. Ул безнең өчен бик олы бәйрәм, бик зур бәйрәм. Без аны бик сагынып китәбез. Ул безнең өченгә җәй башланган. Ны аңната, кырбасылары, минем әтинәм беләм инде мин әти. Техникаларны әзерләп, эшләрен битергән. Сабантуйга алар исә авылга кайтабыз. Шәһәрләргә барырга җыенабыз. Сарапулда 4 июньгә тәгаенланган Республика Сабантуен быел 18 июньдә Воткинске кабул итә. Ижау Сабантуе 25-ндә Чикерел спорт комплексында узачак. Болай ук ат чабышы булыр дип көтелә Сабантуйда. Милли уеннар әлбәттә һәр вакыттагыча һәм инде быел тагын шушы Саба районыннан безнең Татарстаннан кураторлар да килүе көтелә. Милли оешмалар Сабантуена халыктан бүләк җыю традициясын яңартырга тели. Мойның соңгы 2 көнендә оештыручылар, үзешчәннәр кичке сәгатьләрдә татарлар күпләп яшәүче урамнардан узачаклар. Җәйгә аяк басабыз. Июнь аенда мәктәп укучыларының каникуллары башлана. Һәм ул халыкара балаларны яклау көненә туры килә. Иман татар яшьләре бу датага үзләреннән саллы өлеш кертте. Әниләре ташлаган нарасыларга гигиена кирәк яраклары җыеп тапшырдылар. Яшьләр өчен бу традицияга кергән акция. Башкаланың Ленин районы социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә балаларга аерым игътибар. Физик мөмкинлекләре шикле булган, ишле гаиләдә тәрбияләнүче балаларга анда зур ярдәм күрсәтелә. Һәм ул безнең көндәлек фидакарлыгы. Карыйбыз. Кояшлы жылы көннәрне Алисия Рябова түземсезлек белән көтеп алган. Кичкенә Аделинага әз генә салкын тидерү дә куркыныч. Кышлыкта артритның авыр төре. Сейчас детские сады, нам нельзя общение с людьми, нам нельзя было раньше. И к нам на дом приходил социальный педагог заниматься. Безгә балалар бакчасына йөрергә ярамый, элек кешеләр белән аралаша алмый идек. Социаль педагог һәм психолог өебезгә килеп йөрде. Урамда җылыткач үзәккә йөри башларга батырчылык иттек. Монда төркем зур түгел. Ижауның Ленин районы социаль ярдәм күзәтү үзәгендә күп балалы, аз кремле, физик мөмкинлекләре шикле сабыйлары булган гаиләләргә игътибар зур. Алисия Рябова танышларыннан ишетеп бирге мөрәҗәгать иткән. Кызы монда социаль адаптацияда үзе тернәкләнә дә. Балалар гына түгел, әтиәниләр дә терәк таба. Алар да ярдәмгә белгечләр киңәшенә мохтаҗ. Особенности развития, то есть кризис 3 лет, да, родители не понимают, почему. Но раз я не кирек, еще штаги кризис, это я не лярмана онлар бетерми. Олар савуярын орта койгырда. Мин башкалар белән кубрек орлаштырға кинешитем. Физик мүмкіншілігі шипле баланы нинди бар, шулай қабыл итерге кирек. Пырксын занятиялар, юрилер, түбәрәкләргә йөриләр, шулай ук кашагында материал булмыш та, бирәләр алар ул гаиләләргә. Шундый гаиләләр күпме? Алар бик күп, 60-тан артык безнең центрда. Алар бездә уйнап китәләр, ял итеп китәләр. Әниләре не без үткәрәбез. Беседалар. Гаилә проблемалары була икән, алар безгә киләләр, психолог белән әңгәмә үткәрәләр.
Физик мүмкинлиги шиклі бала ир билан хатын үшін зур сынау. Бәхетсизлік олдында бірінші мәлде олар юғалып қола. Қойлы торқылған шырақлар бұла. Бұл уақыт әті кішілер ауырлықлардан қоша. Әммәне қызғаныш, хатын қызлар бізге сұң мұражағат итәлер дейлер психологлар. Социаль ердем көрсету үзәгі білгішлері қорқыныш халда болған қойлыларға өзлері біліпті сәфәрге шыға. Наши специалисты выходят с разъяснительной беседой, с консультационной информацией. Белгичлер илерге шығып, аңлату үштері алып баралар. Болек болмағанларға біз бұшлай қызмет көрсетеміз. Қызғанышқа көре, имен болмаған ғойлалар елдан ел орта бара. Ондайлар мен социал үсеклеріне түрі поликлиникалар, мәктепке шейштегі тәрбие ешмалары, мәшғүлік үзеклері үшілей. Узған ел үзек білгішлері боласынан бош тартырға жиынушы әтенелер білен әңгімелер алып барғанлар. Нәтижеде 10 нарасының 8-і ғойлада тәрбиелене, 2-әнігіне бала тудыру үртінде қолдырып шыққанлар. Ишлі ғойлаларға беріде киімлер білен ердем етелер. Ел сайын баланы мәктепке жиырға ердем ет есімлі хайрия акциясы ұза. 7 яштықларға бұқшылар, әсбәплар тапшыралар. Оларын алуға иғанашыларыны жәліп етелер. Мұхтарам милләттәшләребез, хәзер безнең вакыт күңелле кыңгырау тапшыруларын яңа Удмуртия каналында карарга була. Бу турда элемта операторларыннан белешегез. Ә бүгенгә менә шулар идем. Йортларыгызга иминлек, үзегезгә сәламәтлек теләп, без сезнең белән киләсе атнага кадәр хушлашабыз. Сау булыгыз.